فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә баракатүһү. Бу лекциядә яшьләребезне төрле куркыныч идеялардан һәм өндәмәләрдән кисәтәсем килә. Күргәнебезчә, кайбер гарәп илләрендә канкойгыч вакыйгалар булып тора. Үзләрен мосылман дип атаучы кайберәүләр террористик оешмалар төзиләр. Бу оешмаларның бар гамәлләре аларның идеялары белән килешмәгәннәрне үтерүгә кайтып кала. Әллә Мөхәммәд пигамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм шулай эшләгәнме? Ахырзаман алдыннан булачак вакыйгаларны сурәтләгән бик күп риваятьләр бар. Тик бу очракта Нәгыйм ибне Хәммәднең Әл-Фитән китабыннан хәдис китерәсе килә. Иза раәйтумур раяти суда фәлзәмул арда фәлә тухәррику әйдиякум вә лә арҗулякум сумма язһару каумун дуафау ла юъбәһу ләһум кулубухум кәзубәрил хәдиди хум асхабуд дәүләти لا يفون بعهد ولا ميثاق يدعون إلى الحق وليسوا من أهله أسماؤهم الكنى ونسبتهم القرى وشعورهم مرحاة كشعور النساء حتى يختلفوا فيما بينهم. Кара байраклар күрсәгез, җиргә иелегез һәм кымшанмагыз. Зәгыйфь кешеләр килер. Аларга берәү дә әһәмият бирмәс. Аларның йөрәкләре тимер төсле каты һәм үзләре уйлап тапкан дәүләтләре булыр. Вәгъдәләрендә тормаслар, килешүләрне үтәмәсләр. Алар үзләрен хаклы дип әйтерләр, әмма дөреслектән ерак торырлар. Бер-берсенә шәһәр атамаларын кушамат итеп тагарлар. Чәчләре хатын-кызларныкы төсле озын булыр. Аннары бер-берсе белән талаша башларлар. Ошбу хәдиснең сыйхәтенә карата сораулар бар. Шулай да ул Якын Көнчыгышта барган вакыйгаларны бик төгәл тапшыра. Менә ул ДАИШ, ягъни ИГИЛ яклыларның һәм хәдистә искә алынган зәгыйфь кешеләрнең охшаш яклары. Беренчедән, кулларына автомат һәм пычак тоткан, озын чәчле, уңыш солдатлары. Икенчедән, исемнәре нинди, Абу Шишәни, Абу Руси, Сәид Албани кушаматлы боевиклар. Өченчедән, һәр көнне бер гаепсез кешеләрне җәзалау. Ниндидер аңлаешсыз кешеләр, ниндидер аңлаешсыз затлар тарафыннан хупланып, хаос һәм фетнә тараталар. Хатын-кызларны атып үтерәләр. Мәчетләрне, Аллаһ йортларын шартлаталар. Акылы булган бер генә мөселман да аларны хупламаячак. Менә тагын даишчыларның берничә аермалыклары. Беренчедән, даиш яклылар мөселман хөкүмәтләре башлыкларын имансызлыкта гаеплиләр. Шулай ук хәрбиләрне дә, полицейскийларны да имансыз дип саныйлар. Чөнки алар дәүләтчелекне сакларга булышалар. Коръәннең имансызларга һәм мәҗүсиләргә карата иңдерелгән аятләрен террористлар мөселманнарга карата кулланалар. Әлеге фактлар аларның наданлыгын, динебезнең асылын аңламауларын күрсәтә. Икенчедән, без шуны аңларга тиеш. Кешеләрне куркыту, көч куллану, гади, гаепсез кешеләрне үтерү ислам юлы түгел. Мөселманнар һәр вакытта да ике бик мөһим сыйфатка ия булдылар. Алар кичерә беләләр һәм шәфкатьлелек белән аерылып торалар. Кешеләрне кичерү Аллаһы Тәгаләнең әмере. Хузил афва ва'мур бил урфи ва а'рид анил җаһилин. Ягъни, и Расүлем, син ярлыкану юлын тот. Киң күңелле бул, кешеләрне кичерә бел, игелеккә чакыр һәм җаһилләрдән ерак тор. Шулай ук Раббыбыз Коръәне Кәримдә әйтә: "Вадда кәсирун мин әһлил китаби ләү яруддунакум мин бәъди иманикум куффаран хасада. Куффаран хасадан мин инди анфусихим мин бәъди ма табайяна лахумул хакк. Фа'фу васфаху хатта яъти Аллаху би әмрихи." Әй мөэминнәр! Китап әһелләренең күбесе, Хак Тәгалә үзләренә Тәүрәт белән чын дөреслекне бәян иткәннән соң, эчләрендәге хөсетлек, көнләшү аркасында сезне иманыгыздан аздырып, яңадан кяфер итмәкче була. Хәзер инде сез аларны кичерегез һәм Аллаһның әмере килгәнчегә кадәр алар белән аралашмагыз. ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين Бик аз кешедән башка, алар арасындагылар өзлексез хаинлек кыла. Барыбер син аларны гафу ит, алардан үч алма. Шик юк ки, Аллаһ игелек кылганнарны сөя. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق إن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل Без күкләрне, җирне һәм алар арасындагыларны хаклык белән яралттык. Ул сәгать кыямәт һичшиксез сугачак. Син аларны киң күңеллелек белән кичер. Хөрмәтле дин кардәшләрем, ошбу Коръән аятләреннән һәм дә хәдис шәрифләрдән без нәрсә аңлыйбыз? Аллаһы Тәгалә безгә кешеләрне кичерергә әмер итә. Безгә мәрхәмәтле һәм дә бер-беребезгә шәфкатьле булырга кирәк. Һәм дә киләсе лекциядә без шул темага кичерү турында, гафулык турында, мәрхәмәтлек турында сүзебезне дәвам итәчәкбез. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә баракатуһ.